Фидакарлык, ғажайып тирән мәгънәгә ия булган әлеге сүз үзен үзе аямыйча эшләү дигәнне аңлата. Безнең гәҗит нәшире Илфат Фәйзрахманов та гомерен халыкка, хезмәткә, хезмәт эшендә йөзмәккә багышлаган фидакар шәхес. Һөнәри һәм гомер бәйрәмнәре уңаеннан бүгенге чыгарылышыбызны махсус репортажы Илфат Фәйзрахмановка багышлана. Телевидениедә алып баручы булып эшләп тә урамда сине танымасалар, димәк син һөнәреңне дөрес сайламагансың дип исәпли атаклы журналист Владимир Познер. Үзебезнең татар Познеры Илфат Фәйзрахмановның телевидениедән киткәненә 10 елдан артты, ләкин аны һаман таныйлар, үз итәләр. Мин Шөпәрәле районында Шаймырза авылында бер көн булып, иртән иртүк Әлеге тапшыру ислах дип атала иде. Илфат Фәйзрахманов телевидениедә эшли башлаганда илебезгә дә ислах, үзгәреш заманы килде. Ул вакытта шул кадәр вакыйгалар агышы күп, анда бәяләр, ниләр, экономик проблемалар. Мин диктор белән рәттән шушындый ритм белән, ул вакытта суфлер да юк әле, ритм белән эшли торган, менә сөйли торган шушындый кызык хәбәрләрдән блок белән эфирга чыга башладым. Илфат үзенең тапшыруларын, яңалыкларны ул вакытта бит инде яңалыклар дип атала иде ул тапшыру, яңалыклар тапшыруын үзе алып бара иде. Бу безнең өчен дикторлар өчен ничектер сәеррәк тоела иде, ничек инде үзе әзерли, үзе алып бара, без алып бармыйбыз ул көнне. Әмма ул көнне рәхәт иде. Чөнки ул көнне безнең эфирга чыгасы юк. Бу бит безнең өчен хезмәт. 15 минут буе үзеңне җыеп камера каршысында утыру. Шуңа күрә Илфатка ул әйбер өчен дә рәхмәтле. Аннан соң Илфатның тапшырулары башкаларныкыннан кызыклырак була иде. Чынлап та ул сәяси мезгилләргә кирип китә иде. Анда сәяси ирәк иде. Әле ул бит инде 90-нчы еллар башы. Фуад Җаватович ул вакытта урынбасар булды телевидение буенча һәм ул тәкъдим итте информацион аналитик программа. Мин курка гына тотындым бу эшкә, атна программасы һәм ул барып чыкты. Сәясәт, дәүләт үсеше темасына булсынмы, милләт, халык язмышына кагылышлы яки дөньяви темаларгамы, аның репортажлары һәр кемгә билгеле фактларны санап чыгу түгел, тирән аналитика, журналист эзләнүе, чыганакларга нигезләнгән объективлык белән аерылып тора. Тукайның тәнкыйть кирәкле шәйдер дигәнен шигар итеп ала. Ул вакытта безнең Минтимер Шәриповичка бик зур рәхмәт. Ул менә бу әйберне аңлады, аның берничә тапкыр интервью да биргәне бар. Теге тәнкыйтьне, менә теге нине күтәрде. Мин Минтимер Шәриповичне тәнкыйть итәрем программамда. Ул менә хәзерге чорда ярамый бит инде андый ниләр. Менә без реформаладык. Аннан соң иҗтимагый сәяси программалар дирекциясе директоры итеп куйды Илшат Юнусович мине. Хәбәрләрне бөтенләй реконструкцияләдем. Беләсезме, рейтинглар буенча безнең хәбәрләр программасы урысча программаларны үсеп китте. Һәм иҗат ние, һәм коллектив. Анда студентлар белән тутырдым коллективны. Алар менә аларда бит инде иҗат ялкыны. Ул вакытта Татарстан телевидениесе бермә-бер югары дәрәҗәгә күтәрелә алды. Без анда бермә-бер мин үземне дә шул вакыт чорга туры килгән яшь дулкын дип кабул итәм. 98 елда килгән кеше буларак Татарстан дәүләт радио компаниясенә без Татарстан телевидениесенең йөзен үзгәртә алдык, аның йөзен генә түгел, эштәлеген дә үзгәртә алдык дип уйлыйм. Һәм без аның өчен әлбәттә күп көч куйдык. Һәм биредә әлбәттә Илфат абыйның өлеше бик зур. Илфат Фәйзрахманов җитәкчелегендә телевидение мәктәбен үтүчеләр шактый. Алар барысы да республиканың әйдәп баручы журналистлары. Үз редакциясына чакырды инде мине. Менә иҗтимагый тапшырулар редакциясе иде ул. Аннан ул вакытта аның теге хәзерге ток-шоу дигән ул вакытта башлаган бит инде ул. Әйбәт ул мен аны бүгенгесендә менә ток-шоу дигән булалар. Ул вакыттагы ток-шоу иде. Менә кешене чакырып студиягә анда бит исендә калган шуның хәтле теге нитеп әзерләнәләр иде. Менә ул Илфат абый бүлмәдән бер башыннан икенче башка йөри, үзе текстны диктовать итә. Ләйсирә шул арада печатләп бара торган иде. Менә йөри текстны әйтеп бара торган, мин шаккатып карап тора торган ул вакытта. Менә ул нык дәрес бирде инде, бик күп дәресләр бирде, сюжетлар эшләп кайта торган идем. Менә шул нигә әйбәт тапшыруына. Эвтаназия бу медицина термины.
Нәкъ шул елларда Илфат Фәйзрахмановның тапшырулары журналистика бүлеге студентларының фәнни эшләренә чыганак итеп алына. Чөнки беренче хәбәри аналитик тапшыруларга ул нигез сала. Benim diplom işi var. Elimle tanışına aktarıp oturdum. Мен анда Илфат Файзрахмановның татар тіліндегі информацион аналитик тапшырулар жанрына негіз салушы боларақ аны көрсеткенмін. Һәм мен аның белән килешәм, чөнки шуннан да телевидениедә шушы җитди жанрда эшләгән беренче татар журналисты булды ул. Ул татар телевидениесендә менә шушы жанрга негіз салучы. Атна тапшыруында бергә эшләдек без, аннан соң Татарстан атналык күзәтү тапшыруында. Безнең гәҗит ул минем күз алдымда башлап җибәргән хезмәте һәм аны ул уңышлы иттереп алып бара. Шуңа күрә ул беләсем, ул теге чыннан да аны халык бик ярата. Халык кабул итә, чөнки ул халык белән аның телендә сөйләшә һәм аның мәшәкатьләрен, борчуларын тоеп белеп яши, чөнки үзенең тормышында да шул ук мәшәкатьләр. Башкалар мәшәкатен дә үзенеке итеп кабул итү, ялларсыз эшләү эзсез югалмый. Илфат Фәйзрахмановның сәламәтлеген какшата. 2003-тә мин эштә дә теге гәҗиттә дә бер үзем эшлим бит инде. Шушы авырлыкны организм шәди алмыйча, мин анда аяктан җыгылдым. Мин табиблар тырышлыгы белән микроинсульт белән генә котылып калдым. Яраткан бәндәсенә Аллаһы Тәгалә сынауларны өеп бирә диләр. Әле тагын бик авыр сынаулар үтәргә туры килә безнең гәҗитнең баш мөхәрриренә. Суд юлларында кичә, әмма профессионаллык һәр вакыт өстен чыга. Безнең гәҗиткә килгән кадәр хатны минем бер редакциядә дә күргәнем юк. Бүгенгә кадәр кеше белән анда Илфат абый һәр хатка шул кадәр игътибарлы була иде. Менә һәр үтерү кадерле, һәр сүзе кадерле дип. Анда бәлки менә безнең гәҗитне университетта безнең гәҗитне анализлаган вакытта анда менә бу җөмлә артык, менә бу сүз артык дияргә мөмкин әйме кайбер укытучылар. Ләкин Илфат абый ул сүзне бит ул кеше язган. Ул бит аның хезмәте, ул бит аның фикере, син аны алып ата алмыйсың дип менә шулай ничек бар шулай кергән хатлар күп иде. Тумышы белән Илфат Фәйзрахманов Арча районы Түбән Ыры авылыннан бик күптәннән үзенең эре сәүдәгәрләре, байлыгы, горурлыгы, артык юмартлыгы белән мәгълүм дип язган ул авыл турында мәрҗәни. Түбән Ырыда йорт салып бик еш кайтып йөри. Без күршеләр белән, менә Илдус абый белән, Резеда белән мин аларны әтияне дип йөрим. Алар мине теге уллык калдылар дип йөриләр инде. Теге Резеда белән, Резеда миннән 1 яшькә олы, әтигә Илдус абыйга 63 яшь. Кулыннан килмәгән эше юк, умартачы дигән даныда чыккан Илфат Фәйзрахмановның. Әгәр дә балны 40-45 градустан югарырак температурага куеп җибетәсең икән, анда бернинди файдалы микроэлементлар калмый, хәтта кайберләре канцерогенга да әйләнергә мөмкин. Илфат Фәйзрахманов кир күңелле кеше, газета җитди булса да үзе мәзәкчән. Төп таянычы гаилә. Хатыны Зөлфия белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Аныкларның шат авазлары да күңелләрен иркәли. Бәхетле тормыш өчен күп кирәкми. Аны Илфат Фәйзрахманов кебек үз кулларың белән корырга һәм кадерен белеп яшәргә кирәк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.